Шулай 11 яшымда бір түш көрдім. Яңғыр сибәләп тұрған қияшлы бір күнде яланда күту күтем. Көк yüzі ап-аяз, бір бұлыт әсәрі дә юк. Әнейім бұ түшіні халыққа нұрыңы шәшәрсің, ил үстінде ұлық болырсың балам деп юрады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. Мен 1924 жылда ишлік гаиләдә 10-нчы бала булып туганмын. Әтием Гайса Хаҗи улы Габдулла 1886 елда Иске Кырлай авылында туып үскән. Әнием Сәгъдетдин кызы Мәрьям Бану шул ук елда Күпербаш дигән авылда бай гаиләсендә туган. Ул бик тә һөнәрле, хәтта гармонда да уйнаган. Әтияни 12 баласына күркәм исемнәр куйган. Биби Сара, Сәйдә, Сәйделбанат, Габделфәрд, Хурҗинан, Сүмәйя, Сәримә, Тәскирә, Габделбәрд, Рәшидә, Гакилә, Рәис. Безне бик кичкенәдән Аллаһының буйрукларын танып, хезмәткә өйрәтеп үстерделәр. Рәхмәт әтияниемә. Нигенә булса да, без түбәнгә, караңгылыкка китмәдек. Үз балаларыбызны да шулай әтияни кебек тәрбияли алырбызмы икән? Bula gitti dostum Tesbihin tart Diyep giysette Allah rizalığın olur için İzgilikler kılu kirakına İzgi dileklerin dua etip Kul güderip uqab görsetti
Зухим қарап қиблама Әні жәдіспе Рәхмет оқим Аллахыма Qalbimni yanartam Tam kollarıma iman nuru Tula gönlüme Şükürana kılan bir Rabbıma Sağlık hissi dola gönlüme Subhanallah gözüm yaşka dola Ferişteler konsa iğime Kalbimni yanartam Rahmet okuyayım Rabbıma Kalbimni yanartam Hayırlı gün muhterem konaklar, gaziz millettaşlar. Assalamu alaikum gaziz tutaşlar, hanımlar, исәнмесез? Татар хатын-кызлары җыеннарының күркәм гадәтенә әверелгән Калфак туенда быел 14 чит илдән, Россиянең 65 төбәгеннән килгән гүзәл затларыбыз катнаша. Исән-имин генә килеп җиттегезме? Әйдәгез әле бер-беребезне күркәм, сагынучан һәм җылы алкышлар белән сәламләп алыйк. Хөрмәтле кунаклар, узган елларда Калфак туйының һәр кичәсе милләтебез түрләрен биләп торучы асыл шәхесләребезгә, милләт аналарына, үрнәк гаиләләргә багышланды. Бүгенге Калфак туйында без тагында тирәнрәк фәлсәфи төшенчәне, яшәү мәгънәсен ачыкларбыз. Тормыш булмышыбызның мәгънәсе нәрсәдә? Әдәм баласы аны үз вакытында дөрес аңлый таный, яисә төшенә аламы? Әлеге һәм иманлы шәхес тәрбияләү өлкәсендәге башка бик күп сорауларга яшәешебезнең чын асылын күрергә өндәгән татар мөселман дөньясының мөхтәрәм абыстайы, Остаз бикәсе, үрнәк татар хатыны, ихлас күңелле шагыйрә, галимә, мәшһүр милләт анасы Рәшидә Габдулла кызы Исхакый. Кешенең ни өчен дөньяга килүе, яшәүнең мәгънәсе турында уйланган кешеләр өчен Рәшидә абыстайның тормыш хаситәсе, яшәү үрнәге, якты маяк.
Аның гомер юлы сикелтәле дә, гыйбрәтле дә. Рәшида абыстайның бала чагына кайтыйк әле Зөлфия. Аның тәрҗемәи хәле барыбызга да бик кызыклы булыр. Әти-әни сыерлар, сарыклар асрасалар да, бу ишле гаиләдә җитмәүчелек зур иде. 4 яшемдә чакта Бибисара апам миңа бик матур итеп киндердән суккан күлмәк тигеп бирде. Бик сөендем. Сөенешемнән минем 4 күлмәгем, бирелгән, бозган, тузган, тегәсе күлмәгем бар дип мактанганмын. Баксаң, бу бары бер яңа теккән күлмәк инде ул дип язып куя ул күңел дәфтәренә. Менә тагын бер гыйбрәтле истәлек Зөлфия. Рәшида апа 2нче класста укыганда, аңарга укытучылары Нәкия апа сүзләрне оештырып, җөмләләр төзергә өйешеп бирә. Бу истәлек турында күңел дәфтәрендә шундый юллар бар. Мин җөмлә башына менә нәрсә Нәкия апа дип куйдым да, язлар җитте, төннәр кыскарды, көннәр озайды, ризыклар әзәйде. Без гаиләдә 8 кеше. Әтиемне 10 елга төрмәгә яптылар. Ризыкларыбызны калдырмыйча алып киттеләр. Без ачлы туклы яшибез. Инде нишләргә? Киңәш бир. Мин мәктәпкә киткәндә, рәис энем дә бик ипи алып кайтырга кушып кычкырып кала дип язып бирдем. Безгә 200 грамм ипи белән кайнар аш бирәләр иде. Шул ипине үзем ашамыйча әнигә алып кайтып бирә идем. Нәкия апа бу сүзләрне укыгач елап җибәрде. Шул көннән башлап миңа 400 грамм ипи өстәп бирә торган булды.
1941 елда сугыш башлана. Рәшидәне 15 яшендә үк әтисе белән бергәләп окоп казырга, урман кисәргә җибәрәләр. Урманда 2 ай эшләп кайткач, бу үсмер кызларны төрле эшләргә йөртә башлыйлар. Атка атланып җир тырмалау, көлтә кертү, урак уру, учма бәйләү, хәтта олылар белән бер рәттән көненә 600 көлтә бәйләү. Тагын 1 елдан 16 яшьлек кызга бик күп төрле хезмәт йөкләгәннәр. Ул кибет эшен кабул итеп ала, почта, займ, лотерея, ит, сөт, йомырка җыю эшләре. Кыз бала, кунак кына дигән әйтем бар татар халкында. Рәшидә апа да 19 яшендә иманлы кешегә, күрше Мендеш авылы егете Габдрәүфкә кияүгә чыга. 2 ел бик яхшы гына яшиләр. Ире саклык банкы кассасы җитәкчесе булып эшли. 1947 елга реформа вакытында халыкка яхшылык эшләү сәбәпле аны 16 елга төрмәгә ябалар. Соңрак яшь гаилә башлыгы акланып кайтып, 2 ай гына яши. Үпкә авыруыннан вафат була. Хатын ялгыз кала. Бераз вакыт узгач, Гомәр исемле егеткә кияүгә чыга. Дөньяга 6 сабый аваз сала. Бисмиллахи дип башлыймын, тыңласагыз мөнәҗәтне, Аллаһ ризалыгы өчен яраткан 8 җәннәтне. Иманыңны бик нык сакла, бузык эшләр белән ватма. Биек бабалардан килгән Нәселеңне син онытма. Бу дөньяга алданмагыз, андагы матур көннәргә җыйган малың барда калыр, гафил булмас ул көннәр. Дуслар, гайбәт сөйләмәгез, гайбәтченең эше харап. Гайбәт сөйләгән кылларга өчермәсләр Кәүсәр шәрәп. Сәгадәтле булыйм дисәң, мәгърифәтне алыйм дисәң, бер Аллаһка, бик Аллаһка ярыйм дисәң, укый иртән, укый кичен керә. Аль-Алим я Аллах, Аль-Азим я Аллах, Я Али, Я Вали, Я Хаи я Аллах, Аль-Халик я Аллах, Аль-Малик я Аллах, Я Джаббар, Я Гаффар, Я Каххар я Аллах, Аль-Хамид я Аллах, Аль-Гани я Аллах, Я Маник я Мугни, Я Кави я Аллах, Ар-Рахим я Аллах, Ар-Рахман я Аллах, Маликуль Мульк я Аллах, Зу-Джаляль валь Икрам. Бу дөньяга алданмагыз, хәләл харамны белмичә, Аллаһның бар көдрәтләрен татып булмый укымыйча. Сәгадәтле булыйм дисәң, мәгърифәтне алыйм дисәң, бер Аллаһка, тик Аллаһка ярыйм дисәң, укый иртән,
Рәшидә һәм Госман Исхакыйларның шанлы шәҗәрәсендә бер артлы 6 күркәм исем барлыкка килә. Нәсел дәвамчылары Фирдәвис, Рәмзия, Госман, Рабига, Рушания, Исламия. Балалары ислам дине кушканча тәрбияләнеп, ата-аналарына кайгы хәсрәт күрсәтмиләр. Укуларында да, эшләрендә дә һәр чак югары дәрәҗәдә үрнәк булып яшиләр. Торгынлык чорларында да Рәшидә абыстайның улы кызлары диннән читләшми. Чөнки ата-ана сабаклары аларны намазларын калдырмаска, олыларны олыларга, укытучыларны хөрмәтләргә, яшьләргә мәрхәмәтле, ата-анага шәфкатьле булырга һәр даим өндәп тора. Хәзерге вакытта бу шәхесләр халкыбыз милләттәшләребезгә рухи хезмәт күрсәтүдә, илебезне тынычландыруда, һәр буын вәкилләренә дини әхлакый тәрбия бирүдә үзләреннән лаеклы өлеш кертәләр. Иң куандырганы Рәшидә абыстайның балалары бүген биредә. Хуш килдегез, хөрмәтле кунакларыбыз, сезгә рәхмәтләребез чиксез. Дөньяда 3 төрле изге һөнәр бар. Кешеләрне ашату, тукландыру, белем, мәгърифәт тарату, дәвалау, кеше итү. Рәшидә абыстайның балалары әлеге халык әйтемендәге барлык һөнәрләрне дә үзләштерә. Госман хәзрәт Исхакый гыйлем, мәгърифәт истәү һәм тарату эшендә, милләтебезне берләштерү, мәчет, мәдрәсәләр, Россия Ислам университетын, Рәшидә Коръән өйрәнү үзәген төзетү, озак еллар Татарстан диния нәзарәтен җитәкләү эшендә зур уңышларга ирешә. Әнидән курка идек ди ул. Әгәр урам башында ак халаты күренсә, дәрес кабатларга тотына идек. Сүзебез әни эшләдек түгел. Әни укыдык, әни ирәндек иде. Йортыбыз янындагы сарайда укыган еллар һәр берсенең күңелендә иң матур хатирәләр булып истә калган. Бухарадан Тәлгать Тәҗетдин дә кайтып дәресләр биргән икән дип искә ала Госман хәзрәт. Һөнәр сайлау, язмыш сайлау дигән борынгылар. Рәмзия ханым фармацевт, Рушания ханым пешекче технолог, Фирдәвис, Рабига, Исламия ханымнар оста тегүчеләр. Әни 70 төрле һөнәр иясе булды. Ул оста тегүче иде. Үзе теккән күлмәкләргә, түбәтәй калфакларга төрледән-төрле милли бизәкләр чигеп киергә яратты. Барлык һөнәрләргә дә үз үрнәгендә кичкенә чагыбыздан ук эшләп күрсәтеп өйрәтте. Һөнәр сайлар вакыт җиткәч аптырап калмадык. Кем нәрсәгә һәвәс, шуны сайлады ди Рәшидә абыстайның кызлары. Барысы да, килене Гүзәлия дә хатын кыз эшләргә тиешле барлык һөнәрләрне беләләр. Дәвалау, ризык пешерү, чигү, тегү, бәйләү һәм башка күркәм һөнәр ияләре. Сайлаган һөнәрләрегезнең файдасын күрегез. Nazlı kullarını Uqim əli ömrün yolların Qadirli də canlarıma yakın Can jılısı birgən kulların Alıştırmamı hiç de ulu kullarının Dinler yok bit ana dünyada Unutmamın enkey canıcılığını Nazlarını saklayım hamanda Жылыларым килә туясын Сыйпа зинһар башларымнан тагын
kalksın uyanısın. Alıştırmamı hiç de ulu kullarını. Dinin yok bir tana dünyada. Unutmamın enkey canıcılığını. Nazlarınız taklıyım hamanıda. Uylarımdan gitmiş uşaklarım. Sağındıra yeşillik bolaşak. Şeşlerime ok bez düşkenide de. Senin kullar iste kalaşak. Alıştırmam hiç de ulu kullarını. Diner yok bir tana dünyada. Unutmamın enkey canıcılığını. Nazlarınız taklıyım hamanıda. Alıştırmam hiç de ulu kullarını. Diner yok bir tana dünyada. Unutmamın enkey canıcılığını. Nazlarınız taklıyım hamanıda. Unutmamın enkey canıcılığını. Nazlarınız taklıyım hamanıda. Nazlarınız taklıyım hamanıda. Рәшидә Исхакыйга еш кына яшәүнең мәгънәсе нәрсәдә? Балаларыгыз бигрәк тәрбияле, аларны ничек тәрбияләдегез кебек сораулар бирәләр. Гыйлемле абыстайның һәр сорауга җавабы әзер. Яшәү мәгънәсе ул Аллаһы Тәгаләгә итәгатьле булуда, ул кушканча яшәүдә. Шуңа да уң белән сулны айыра башлауга баланы намазга бастыру хәерле. Яшәү мәгънәсе шуннан башлана. Мин тормышта балаларны ана карынында вакытта ук тәрбияли башларга кирәклегенә инанып яшәдем. Ата-анага, ил халкына михырбан шәфкатьле бала булса иде дип теләкләр теләп дуга кыла идем. Иң татлы җимешләр тәрбия җимешләридер. Бала тәрбияләүдә Рәшидә апа уяп тапкан бер файдалы истәлекне, ысулны үземә дә китләп куйдым әле Зөлфия. Нинди тәрбия ысулы? Балалары үсә төшкәч, Рәшидә апа 6-сына да күңел дәфтәрләре башлаган. Монда аларның бары яхшы гамәлләрен генә язып барган. Ә инде балалары ниндидер кире эш кылсалар, бу гамәлегез белән тарихка кирип каласыз дип куркыта торган булган. Госман хәзрәткә багышланган дәфтәрләр 6 том, кызлар оныкларныкы 2-3 том, Рәшидә абыстайныкы 11 том язылган. Субханалла. Бик күп дини әхлакый китаплар авторы, 3 мөфтинең әбисе, Татарстанның 2нче мөфтиенең әнисе, 156 онык-оныкчыкның дәү әнисе, 17 буын шәкерткә белем мәгърифәт тараткан мөгаллимә, меңләгән кешене намазга бастырган дин пәрвәр, ватан пәрвәр Рәшидә абыстай Исхакый гомере буена
том күңел дәфтәрләре яза. Монда аның шигъри нәсихәтләре дә урын алган. Бу томнарда узган һәм яңа гасыр башында төбәгебездә ислам диненең тарихы, аның четерекле мәсьәләләре, ирешелгән уңышлары, өметләре бар да бар. Биредә ислам диненә, тәрбия нигезләренә, хатын-кыз мәсьәләләренә ачкыч булырдай барлык фәннәр дә тупланган. Шуннан да әлеге бәхәссез ел язмалар Рәшидә Исхакый нәселенең нигез ташлары гаять зур фәнни, дини лабораторияны хәтерләтә. Аларның саны да 5 дистәдән артык. Хөрмәтле кунаклар, игътибар экранга. Әлеге видео истәлектә Рәшидә апага 91 яшь. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Mena %20 4-nji ılığımның məclisinə kilirgə nasip buldu. Qaradı. Allah Teala mena ömür verdi. 124-nji ılığımның məclisinə kildim. Özümə elhamdülillah 91 yaş buldu. Bula 91 yaş bula. Elhamdülillah 5-nji buğulum dünyaya kildi. 5-nji buğulum dünyaya kildi. Mena mena Allah Teala'nın yığımın bereketli ömür verdi. Allah Teala yarattı indi. Şu ömürləri biz bereketli bulup İman bilek koşup özünün rahmet yolu bulan cennetine erişirken nasip olsaydı, indi min bir sözünü söyleye alayım sizge. Sizge suğa hayır dua, Allah-u Teala benim bəxitim sizge de, sizlerge de nasip olsun yarattı. Elhamdülillah bəxitim neşede, bəxitlerim şu 126 valla var hazır indi. Şular varsa da elhamdülillah etiyenileri tevfikli, imanlı, her bir süre 3-4 yaşlar namaz okuyla, şuşa itip terbiyeledik. Allah Teala sizlerge de şu bir terbiyelerini nasip etseydi, hem Allah'ın köplüğü bile maqtanmayız, Allah'ın indi bizge dünyada doğaşı bulup, şanlık getirişi bulup, bizim ülkemizden doğaşı bulup, İslam dininin kuvvetlendirişi bulsalar iyiydi diyen duada minnadır. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ve cennetuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Din mübinde muhterem, aziz kardeşlerim, muhterem ağustaylar. İlimizin Uzak Diniye Nazaratı isminden Ulu Meclisiniz, Reşide Ağustay'a bağışlanan meclisinizin tebriklep şunu aytesim kile. Muhtereme Reşide Ağustay dinimizde en katlavlı ağır vakitlarda hizmetini izgi vazifası itirip sanadı. Söz bile gene değil, belki iş bile de. Alarının üylerinde Utun Sarayı'nda 70. yıllarda 22 balanı özüm okuttum. Alarını qarav, alarga aş suların şeylerine hatlik ezirlep, öz balaların qaragan şekilde getirip, itibar berip, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin şakirtlerge yerdem etu, izgilik deyip aytgan sözü. Hatta şakirtke bir kalemgine böyle gete turgan bolsaң da Allah karşısında hatta o kadar ecir sevapları bulur deyip aytgan sözüne muvafık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Men 89 yılında Reşide Ağustay'ını izlep taptım. Ondan indi meytem ders alır idim sizden. Ulu üzerine adresim berdi. Men ula hatta safhozda ekonomist bolup işim. Meytem Qozonga kelip gitken arada men ul natboy men nevramına Mirnega barıp jete almayım. Mena Merjani meşitine vokzalga, temir yol vokzalına, avtovokzalga yakın bir kişi yok mu degeç. Doktor men seni Abdulhakka bereyim, o senden kişi asi deyip meni jeteklep alып barıp Abdulhak Abzi Qayyumov bilan tanıştırdı. Benim ustazım bilan tanıştıruvchi
аңа тоташтыручы кеше Рәшид абыстай, Алланың рәхмәте булсын. Аузубиллахи-минаш-шайтан-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Рәшид абыстай иң элек ул минем остазым. Остазым ул намазга бастыручы гына түгел, ул әдәп, әхлак тәрбиясе бирүче иде. Кешенең кадерен белә иде. Эчке дөньясын аңлый белә иде. Мин дини семьяда үстем, әлхәмдүлиллах, намазларны күптән укыйдым. Әмма Рәшид абыстайга зачет бирә башлагач, мин елап җибәрдем. Үзем елыйм, үзем намаз укыйм. Ул минем аркамнан сөя, "Йыла, кызым, йыла, ул сиңа кирәк" ди. "Чистарынасың, йыла, кызым, йыла" ди. Менә ул шундый кеше иде. Bir yılına ailemiz bilen 89 yılının яңа yılında алдында Мәrzani мәчетенә кергәч, хатының намаз укыймы дип, "Юк" дигәч, "Ник торасың син аның белән?" дип, менә кискен итеп шулай иттереп, шундый сүзләрне дә әйтә беләдер ие. Һәм инде балалар бу хатта инде укый беләләр, ялхамнар кылып балалар. Менә ул да безнең гаиләбез белән, хатының да яулык бәйләп намазга кирип китүенә дә сәбәпче булды. Ул бер кемнән курыкмыйча сүзен кистереп, кискен итеп әйтә дә беләдер ие. Алланың рәхмәтендә булсын. Һәм ул менә бөтен татар дөньясына, бөтен татар халкына әни буларак та, остазбикә буларак та, дәвәни буларак та, бала тәрбиясе буенча да шәҗәрәсен, нәселен өйрәнү, балаларга җиткерү буенча да үрнәк булып тора. Инде Алланың рәхмәтендә булсын, сүзебез дага булсын. Безгә кайткач, мәдрәсә эшләткәнне белде дә, кайтып биредә бик күп халыкларга, ул ханымнарга, шушында килгән, ялга килгән балаларга сәбәпче булды намазны ныгытуларына, намазга теләк белән үтәүләренә. Чөнки ул шул кадәр ихластан намаз кылырга кирәклеген, сәҗдә кылырга кирәклеген, Аллаһы Субхана Тәгаләгә куллыгыңны күрсәтә белергә кирәклеге турында сөйли белә иде. Бу асыл затның хылкы иде. Ул шуның белән яшәде, ул шуның белән кешеләргә дәгъват кылды, һәм кешеләр аны аңлый иде. Elimizde zor özgürlükler başlanıp, hazır bütün meşritlerimizde dersler veririz. Yani Uzak Dine Nazaratında da 2200'e yakın meşritimiz var Allah'a şükür. İslam Üniversitemiz 850 şagirt bugün okuyor. 89 yıldan beri 2200 şagirt okup çıktı elhamdülillah. Şuların kubisi mahallelerimizde hizmet devam edip dura. 8 medresemiz var. Anarda 700'e yakın şagirdlerimiz okuyor. Mine bunların bütünüsünün negizi, esası Rəşid abıstay, hem Rəşid abıstay şekelik apalarının, abzilarının kılgan hizmetleri bilen barlığa kildi. Мен инде аны татар халкының, бүтін татар халкының дәү әнисе, ак әбисе һәм инде даһи остаз бикәсе дип атар идем. Ул иң беренче үзе 6 бала табып, аның бүтүнсендә дини тәрбия биргән кеше. Ул бүген әйтергә җиңел инде, ул бит Совет чорында. Һәм инде аныклар, балалар үз үлгәнче аның 130-дан артып китте. Мондай кеше бүтән бар микән? Алланың рәхмәте булсын, бу чараны оештыручыларга, аны искә алучыларга сүзләребез аның рухына дуа булсын. Her bir sabi bu dünyaya fitri iman bile tuva. Neşik iki kulağı kulları var. Şunun şekillik iman bile, fitri iman bile dünyaya tuva. Birevlerinin atanaları Yahudi itip üstüre, birevler Hristiyan itip üstüre, birevler Mecusi itip üstüre. Bitti şuşunla hadis-i şerif. Bunda Allah sorağı, siz nişersizsin? Rəşid abıstayının da ötegen vazifası hizmetleri bile şu hadis-i şerif bilen amel itip balalarımızı, unuklarımızı Allah'ını tanıgan, dünyanın iyi ikenligini bilgen, vakitli yurt ikenligini tanıp, özünü de tanıp, mengeligine de hazırlık için Allah hizmetler ötedi. Allah Rabbim kabul eylesin. Ruhlarını şad kılsın. Nesillerine hayırlı devamlar Allah Rabbul Azze nasip etsin. İle bizge hem bütün alemge tınışlık, eminlikler verip
dünya ahiret saadetine erişülerimizni Allah Rabbul İzze nasip eyleseydi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İslam dini, millet, tuğan til, nesil. Әлеге дүрт төшенчә Рәшидә абыстайны гомере буе озата бара. Киләсе елны төбәгебездә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел. Шулай ук туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында бөек Тукайыбыз якташы ана телен камил белгән, үз вәгазьләрен, дәресләрендә бары тик татар телендә генә алып барган милли рухлы остазыбыз белән максатлар уртак. Динебезне һәм туган телебезне саклау һәм киләчәк буыннарга тапшыру. Үзеңнән соң хәерле нәсел дәвамчылары калдыру һәм туганлык җепләрен ныгыту һәр кемнең изге бурычы. Рәшид абыстай һәр чак нәселен, кан кардәшләрен кайгыртып яши. Әтисе Габдулла белән әнисе Мәрьямнең 100 еллыгына бик зәвыклы итеп нәсел шәҗәрәсен эшләтә. Әнисенең туган авылы Күпербашта Мәрьям мәчетен төзетә. 400-гә якын туганын бергә җыеп, улуг нәсел җыены оештыра.
Хөрмәтле җәмәгать, бәйрәмебез кунаклары Рәшидә абыстайның киләчәк буынга, безнең балаларыбызга, үзебезгә биргән нәсихәтләрен тыңлап үтик әле. Dünya azga gına kunak yurtu balakaylarım. Мәңгілікні жимірә күрмәгіз. Мәңгі бит ул. Müslüman bulmayınca үлә күрмәгіз. Ошағыз хәләл, ғаурәтләрігіз ябық булсын. Намазларның әвәл вақтын сақлағыз. Руза, зәкәт, хаж ғәмәлләрін үтәп, тілләрігізні ғайбәтләрдән пақлағыз. Bir-birigizге михрбан, шәфқәтле булып, Allah'ının hükümlərində nıq тұрығыз. Otamanam tərbiyəsi deyib bizge daim dua qılığız. Biz tərbiyələyən, biz tırışqan kibik balalarınızı uttan saqlağız. Dünya malı, dünya dərəcələri bilənginə ғaflətdə yatmağız. Qiyamət gün Allah hər qaysımızını jiyashaq, rəhmət urununda jinalsaq idi. Cənnətində hər birimiz iman bilən köşüb, dindar şərifin kuru nasip bulsa idi. Amin bil xayər. Onağızның qalbindən titrəb şıqqan sözləri 20 iyul 2009 yıl. Рәхмәт. Бүгінгі кеше біз татар дүниясының легендар шәхесі Рәшидә Ғабдулла қызы Исхақиның яқты рухына дұға болып барып ерішсін. Амин. Хәзер сәхнәбез түренә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Шакиров Данис Фәнис улын чакырабыз. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты каршында эшләп килүче Ак Калфак Бөтен дөнья татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисованы да чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Менә бүген чынлап та бик тә гыйбрәтле, бик тә безнең өчен кирәкле шәхесебез татар дөньясының гына түгел, төрки дөньясында иң ана образын күрсәттек. Менә шушы ана образын без сезнең белән бүген без 300-дән артык татар милләтенең милләт аналары биредә утырабыз. Безнең бурычыбыз сезнең белән менә шушындый шәхес аналарыбызны күтәрү, шулар дәрәҗәсен халкыбызга җиткерү, татар аналарына җиткерү, татар балаларыннан башлау. Балалар туганчы башлау. Рәшидә абыстайның фикерен ишеттек бит бөтенебездә. Карында вакытта ук ди баланы. Мин сезгә хәзер әйтәм, Рәшидә абыстай ул динне булган. Ул белгән үзенең милләтенә генә, динне, нәселгә генә кызларны бирә дә белгән, малайны өйләндерә дә белгән. Без бит сезнең белән белмибез. Шуңа күрә безнең өчен бала тәрбиясе башлана. Без кызларыбызны, малайларыбыз өйләндергәнче үк бала тәрбиясе башлана. Biz şit milletke malayımızı ilendirip, şit milletke malayımızı ilendirip, şit milletke kızımızı turmuşka birip, kiyevge birip, yani kilin şit milletten soylap, kiyevini şit milletten soylasak, özümüzün ahlaklı, öz kanunlarına buysınıp yaşayışı onuklar terbiyeli olmayız. Рәшидә абыстай өчен карыннан башлана. Карыннан тәрбия. Безнең өчен сезнең белән оныкларыбыз, балаларыбыз өйләнгәнче, кияүгә чыкканчы бала тәрбиясе башлана. Менә бит без нинди халәттә? Менә моны без бу әйберне ныклап бу кичәдә аңлап китәргә бурычлы сезнең белән. Аңлап китәргә. Zihnimizge salıp, көңелебезгә салып, үзебезнең калбыбызга сеңдереп китәргә бурычлы.
Бездә шундый куркыныч фикер бар хәзер. Йөрәгем ничек куша, шулай эшлим. Баш шәрифләре белән йөрәкне бергә кушып эшне алып барга кирәк. Әгәр дә без баш шәрифләр белән йөрәкне бергә кушып алып барсак эшебезне, безнең барыбыз эшебездә уңай килеп чыгар иде. Безнең тотынабыз баланы тәрбияләргә кашан? Бүген ул bir кызны алып кайта, менә мин бу Машага өйләнәм ди. Я, мин Сашага кияүгә чыгам ди. Без тәрбия кыла башлыйбыз. Юк, ярамый аңа өйләнергә. Соң. Аны инде ул вакытта тәрбиядән узган була. Анда сезнең белән безнең кысылуның кирәге юк бу очракта. Фаҗига гына китереп чыгарырга мөмкин без. Ул бала, ул егет белән ул кыз аны ул вакытта аңлый алмый. Кашан башлыйбыз тагын бер кат әйттем. Кияүгә биргәнче яки килен төшергәнче. Менә бик тә мәгънәле фикерләр яңгырады. Һәр берегез алып утыргандыр үз күңеленә дип уйлыйм. Бик тә мәгънәле, бик тә фикерле. Бүген Рәшида абыстайның 4 дәвамчы кызы безнең белән бергә. Мин алар белән аралаштым бу кичәне. Без тормышка ашырганчы бик күп аралашырга туры килде. Госман хәзрәт белән дә бик күп аралашырга туры килде. Аларның гаиләләрендә кайда гына яшәүләренә карамастан оныклары, тураланнары инде, оныкчыклары һәр берсе татар телендә бик матур саф итеп сөйләшә белә. Менә безгә гыйбрәтле мисал. Алар Канадада да яши, алар Англияда да яши, алар Гарәп әмирлекләрендә яши, алар Төркиядә яши. Ләкин һәр берсе саф үзебезнең милли ана телендә сөйләшә. Бу безнең өчен бик гыйбрәтле хәл. Biz әйтәбез, Кадрия Раисовна, без бит шундый җирдә яшибез, безнең янда татарлар әз, шуңа күрә мин русчамны ата җимерә сөйлим. Я бөтенләй сөйли белмим дип. Мин һәр вакыт әйтәм инде сезгә, әгәр дә сез бу оешмада йөрисез икән, бергә икән, сез инде аралашырлык кына үзебезнең телдә сөйләшергә бурычлы, җан кисәкләрем, бурычлы. Оныкларны шулай үстерергә, балаларны шулай үстерергә. Biz балаларыбызны, оныкларыбызга ул тәрбияне бирә алмыйбыз икән, татарча сөйләшергә тиешбез, шулай эшләргә тиешбез дип сөйләп йөрүнең мәгънәсе юк. Мин һәр вакыт әйтәм сезгә, андыйларыгыз була икән, безнең арада булырга тиеш түгел. Ни өчен мин аны әйтәм? Мин сездән ваз кичәр өчен түгел. Чөнки сезнең арттан иярүче булмаячак. Ни өчен булмаячак? Син бит ул сүзне сөйлисең, үзең аңа мисал булып тора алмыйсың. Бу сезнең дә авторитетны төшерә, безнекен дә төшерә. Сез алай дип әйткәнгә кочакта үпкәләп тә куясыз, үпкәләмәгез. Бу дөрестлек, бу чын дөрестлек һәм гырыф-гадәтләребезне. Менә сез күрдегез, без сезнең белән сөлгеләр чигәбез. Безгә һәр вакыт әйтәләр, ак калфак вак эш белән шөгыльләнеп. Безнең милләттә вак эшләр юк. Без сезнең белән сөлге чигәбез икән, башта аның тарихын өйрәнәбез. Без тарихка кирип чумабыз башта. Кайсы без белә? Сөлге бик борынгы заманнарда ук, Кытай җирлегендә ук, анда яшәгән үзебезнең халык иң беренче атларга, тауга каршы атларны юртканнар, менгергәннәр. Тигезлектә түгел хәзерге кебек. Һәм шул вакытта беренче менгән атка муенына сөлге урап куйганнар. Бу тарих. Моның һәр берсе тарих. Менә без сөлгенең һәр әйбернең, мин һәр вакыт әйтәм, шәҗәрәсе булырга тиеш. Кешенеке генә түгел. Сөлгенеке дә булырга тиеш, намазлыкныкы да булырга тиеш, кумганныкы да булырга тиеш. Безнең алар үзебезне татарны татар итә икән, мусламанның татары итә икән элементлары. Гомер-гомергә без аларны кулланган. Гомер-гомергә сезнең белән шушы әйберләрне без кирәк санаган. Чөнки алар чисталык, пөхтәлек билгесе.
Мен һәр вакыт әйтәм, Алман галиме Карл Фуксны укыгыз димен. Анда ничек итеп татар халкының чисталыгы турында, пөхтәлеге турында сөйләнгән. Һәм ул безгә шундый мәгънәле мисаллар китергән шул китабында. Хәтта аның хатыны белән бергәлектә язган 3 томлыгы бар, Александр белән бергә язган. Укыгыз, табыгыз димен. Һәр бер түгін үзегезгә билгеләп куегыз кайсылышы. Ашау әдәбе, ашау тәртибе, татар кешесенең ничек ашаганы, ничек кулланганы, ничек чиста пөхтә булганы, һәм аның артыннан килгән татар хатын кызында ничек таныганы турында әйтеп калдыра. Мен сезнегә еш кабатлыйм моны. Бүген ни өчен кабатлыйм? Монда аккалфаклар гына түгел, монда безнең бөтен дөньядагы татар хатын-кызлар оешмалары. Аккалфаклы белән йөрмәгәннәр дә бар. Ул безнең күренә килеп кушылгач, кайсыгыз штан киеп килә. Шушындый зур хөрмәтле кишәләргә дә. Кайсыгыз шәшен тузгытып килә. Аны бит җыеп куярга була. Татар хатын-кызы кайчан шәсне таркытып йөргән. Без бит булынга чыккан тойлар түгел. Татар аналары. Моны мин сезгә күпме сөйлим, күпме әйтәм. Киемнәр, Аллага шөкер, киемнәргә кайтып барабыз. Мин ул яктан сездән бик канәгать. Күтәртмәле яка, башта калфак яулык, тиздән түбән күлмәк, итәк. Мин һәр вакыт әйтәм, ул безнең сәламәтлек шыганагы дип. Безнең чакралар дип әйтәбез инде. Безнең менә тишек урыннар бар. Менә бу өлешне һәр беребез белә безнең. Бу нинди өлеш икәнен. Кечкенә бала вакытта һәр вакыт әйтәбез, тия күрмәгез, тарак тигрә күрмәгез, апайыгызның бу җире ябылып тәргә тиеш дип. Ул ябылып бетми. Сез кеше физиологиясын миннән караганда яхшырак беләсез. Монда да ябылып бетми. Аннан астаракта ябылып бетми. Аннан астарак кендек өлешдә ябылып бетми. Алар барыбер тышкы күренешләрне, тышкы начарлыкларны кабул итә торган була. Безнең әбекәйләребез, бабыкайларыбыз, бурынгыларыбыз безгә шушы киемнәрне бүләк итеп калдырган сезнең белән. Без шул бүләкне кабул итә белмибез. Юк кабул итү. Ашып бетерәбез. O нәрсәгә ашасыз сез аны? Мин аны аңлап та бетермим. Бу бит безнең сәламәтлеккә китерә торган файдалы киемнәребез. Әгәр дә без бүген үзебез моны куллана алмыйбыз икән, без балаларыбызга ничек күчерәбез, оныкларыбызга ничек тәрбиялибез? Әгәр дә син үзең алай дип киенәлмисең икән, мәсәлән, мин үзем инде сезнең белән 9 ел эшлим. Менә ноябрьдә 9 ел була. Мин аны һәр вакыт сөйлим. Әгәр дә үзебез дә аны киялмыйбыз икән, шушы рәвешкә киләлмибез икән, ник йөрергә монда? Biz bit үзебезнең балаларыбыз һәм оныкларыбызга карап шушыны сокланып, Аллага шөкер. Мин хатын кызлары арасында да шуны җәелдердем. Оныкларым да шулай киенә бит. Менә бит Алланың биргәненә шөкер итеп яши дә белергә тиешбез бит. Менә шуңа күрә мин кичә әйттем адамнар мәктәбендә сезгә. Без үзебезнең шәхес хатын кызларыбызны күтәрергә бурычлы сезнең белән. Тагын бер катка батлыйм. Бәлкем бүген генә килеп үстергәннәр бардыр. Татар кызлары белән, егетләре белән бик күп эшлибез. Мин бик яратам очрашуларны, татар егетләре кызлары белән. Ул бик мәртәбәле тансык очрашу дип атыйм мин аны. Чөнки мин аларның фикерләрен аңлыйм. Аларның бит фикерләре, алар бит безгә карап торалар. Безгә карап торалар. Менә сыерчык балалар ядан авызын чыгарып, җим тиләп торалармы авызларын ачып? Безнең яшьләребез шулай тора. Ләкин без аңа әзер түгел. Әзер түгел без. Бик сирәк әзер аларга бик итәгатьле итеп, мәгънәле итеп, кирәкле итеп, аңлаешлы итеп, һәм аның калбына сиңәрлек итеп арабызда бик азлар аңлата белә. Әзер булырга кирәк бөтенесенә. Әзер булырга кирәк. Татар кызлары белән очрашканда, мин моны пленар душта сөйләмим, шуңа күрә сезгә башка без очраша алмыйбыз булай итеп, әле тиз генә сөйлим. Татар кызлары белән очрашканда, Татарстанның татар кызлары, 12 кыз җиңүчеләр берне сайлап алу өчен очраштык. Алар беләсезме нинди фикердә? Алар
ир атка менә ничегрәк якын килә. Мәсәлән, мин мондый сорау бирдем. Сез аны журналда да укырсыз. Сөембикә журналында да, Татарлар газетасында да укырсыз. Чөнки мин аны һәрбер җирдә интервью итеп бирергә тырыштым. Бу кирәк. Татар кызларыбыз нәрсә ди? Кызлар, сезне егетегез очрашуга чакырды. Сез ярты сәгать соңга калып бардыгыз. Гафу үтенәсезме? Шалтыратасызмы гафу үтенеп дигәч? Ник без шалтыратырга тиеш? Ник без гафу үтенергә тиеш? Без бит алиһәләр, без королевалар диләр. Шуннап. Мин бик нык уйландым моннан соң. Без инде Сөембикә журналыннан укырсыз, анда егетләрне чакырды, ир-атларны чакырды, алар белән әңгәмәдә үткәрдек шуннан соң. Мин бик уйга калдым, бик борчуга калдым. Яшерен батырын түгел, яшермим сездән. Алар әйтәләр: "Апа, беренче тапкыр безгә шушы сүзне сез менә шушы әйтеп аларга әйтергә тиеш дип әйтәсез." Безгә психологларда, төрле тренингларда да безгә әйтәләр: "Сез бер кемгә дә яраклашып яшәргә тиеш түгел. Сез үзегез өчен менә бу килгән гомерегездә үзегез өчен яшәргә тиеш" дип аңлаталар дип. Жан кисәкләрем, әгәр дә без үзебез өчен генә яшәсәк, бөтен кешегә дә рәхәт булыр. Үзем өчен генә яшәйм, берәү нәрсәгә дә җавап бирмим дип. Рәхәт әйбер. Ләкин тормыш. Син нинди буын калдырасың? Аллаһ Тәгалә безне шундый камил кеше итеп яраткан. Уйлап карагыз. Шундый камил безгә күз биргән, аяк куллар биргән, баш биргән, уйлау сәләте биргән. Шундый камил итеп безне яраткан Аллаһ Тәгалә без. Без җавап итеп, безне хатын-кыз итеп яраткач, без нәсел калдыручы булып торабыз. Без шундый итеп тормышка карашыбыз булгач, нәсел калдыручы хатын-кыз була алабызмы? Киләчәгебезне ничек күз алдына китерәбез? Ничек булыр икән дип, безнең дәвамчыларыбыз ничек булыр? Кем уйлый бутыр да? Аларга сөйләгәч, аңлаткач, араларында 29 яшьлек тә бар. Араларында 18 яшьлек тә бар. Кайнана дигән төшенчәгә килеп җиттем. Әйтәм, кайнана белән торырга туры килгәндә, кайсыларыгыз менә бүгеннән кайнана белән торырга риза? Өстәлгә ятып башларын капладылар. Хәтта ул турда ишетәселәр дә килми. Туктагыз әле, әйтәм, сезнең малайны, ирегезне кем тәрбияләгән дим? Менә сездән бер нәрсә дә яшерми сөйләйм, чөнки моны уртаклашмыйча да, бу фикерне әйтмичә дә булмый. Бу бик куркыныч шир, эпидемия. Бу бит тарала. Менә без әйттек коронавирус дип. Бу аннан бик күпкә куркыныч. Бу куркыныч. Куркыныч, аяныч шир бу безнең җәмгыятьтәге. Кем төзәтергә тиеш моны? Без кемнән көтәбез? Без бит камил булып яралган татар аналары. Ни эшләп без эшләмибез алар белән? Менә озакламый эшлибез. Мин сүздә юк. Кәүсәр ханым менә Гали авылыннан килде безнең. Басыгыз әле. Гали авылыннан. Бүген чыгыш биргән, юл чыгышка сөйләмәячәк. Мин аны бүген күрсәтеп китәм Гали авылыннан. Менә шушы Гали авылы, без 100 хатын-кыз бардык, сез аны бик әйбәт беләсез. Менә без әйтәбез бит, шәҗәрә бөтен нәрсәне кыбырга тиеш. Без баруга мәктәпнең шәҗәрәсен эшләп куйдылар. Мәктәпкә кемнәр ярдәм итә? Бөтенесен күрсәттеләр. Авылның шәҗәрәсен эшләп куйдылар. Музейны 4 бүлмәле итеп ясап куйдылар. 5 бүлмәле хәзерәйме? 5 бүлмәле. Менә сәхнәдә бөтен авыл җыелды залга. 100 хатын-кыз без җыелдык, файда нәрсә пешерәләр, бөтенсен күрсәтәләр шушы авылда. Нәрсә кулдан эшлиләр, бөтенсен күрсәтәләр. Тезелеп чыгып бастылар авыл хатын-кызлары. Гаҗәеп. Гаҗәеп ул. Һәм сәхнәдә концерт бара, һәм кайсы кайшан авылдашлары ярдәм итә, бөтенесен таныштырып баралар. Һәм 4 мәчет һәм 1 мәдрәсәне авыл халкы тота. Мәктәпне дә күп нәрсәгә авыл халкы ярдәм итә. Тулыва Дания ханым мондамы сез? Тулыва Дания ханым килмәдеме? Ул нигә киләдер? Пленар утырышка килә торганда. Мин аның белән дә таныштырасым килә иде. Үзенең мәктәбенә, энәсеннән җибенә
җиһазлап ремонт ясатып куйдырды бу ханым. Бер мәчет салдырып куйды. Мәскәүдә яшәгән икенче бер шул авыл егете мәчетне салдырып куйды. Гаҗәеп. Авылны үз халкы яшәтә. Аллага шөкер, Данис Фанисович килеп җитте. Шакырып алганнар иде. Анча инде без баш шәрифләренә дә күбәйбер генә сеңдереп алдык. Хәзер менә сүзне безнең Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фанисовична бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле безнең гүзәл затларыбыз, ханымнар, туташлар, 6-нчы Бөтен дөнья татар хатын-кызлары җыены катнашучылары, делегатлары, менә без сезнең белән бүген 2нче көн һәм иң беренче чиратта мин сезне барыгызны да Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шахрази Васил Габдылгаез улы исеменнән сәламлыйм. Бүген пленар утырышта ул булачак. Сезне әле үзе дә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов исеменнән сәламләячәк. Һәм менә без сезне Кадер Рәисов белән менә Казанның татарны мәркәзе Казанда яңартылган Чулпан мәдәният үзәгендә сәламлыйбыз. Һәрбер җыенны, без инде барыбызга да менә мәгълүм, 2 ел элек Бөтен дөнья татар хатын-кызлары съездында без шундый карарга килгән идек. 4 елга бер тапкыр Бөтен дөнья татар хатын-кызлар съезды узачак, 2 елга бер тапкыр Бөтен дөнья татар хатын-кызлары җыены. Менә быел аның чираттагысы 6-нчысы уза. Әзерләнгән вакыт, әлбәттә, ул әзерлек эшләре программаны төзегән вакытта сезнең фикер тәкъдимнәре белән эшләнде ул. Һәм менә кичә дә безнең дискуссион майданчыклар, һәрбер эшнең мәгънәви ягы бар, иштәлеге бар. Бүгенге Калфак туе да ул һәр елны аерым бер тематика белән бара. Кемдер аны инде хәзер менә сез һәр елны һәр җыенда катнашучы хатын-кызларыбыз буларак, Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы, башка оешма җитәкчеләре буларак бу эшнең инде һәр елны төрледән төрле форматта, иштәлеге ягынан да, мәгънәви ягынан да аңлыйсыз. Безнең татар хатын-кызларының оешмасы рәисе һәм Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы рәисе Кадер Рәисовна Идрисова белән без менә фикерләшкәндә, аерым бер эшчәнлек буларак, әлбәттә, ул безнең төп йорт, төп нигез, нәсел, шәҗәрә темалары, bunlar алмашыны һәм менә әлеге эшчәнлеккә бәйле күчмә утырышлар да уздырылып килде. Һәм менә бүген бик матур гаилә мисалында Рәшидә абыстайны белмәгән кеше юк. Ул чыннан да гомере буе милләткә хезмәт иткән кеше һәм иң беренче чиратта әле без барыбызда да хәтеребездә бигрәк тә менә биредә утыручы ханымнарның күңелендә истә булып калган, динне тыйган вакытта, дингә пәрдә куйган вакытта да бер кемнән бер нәрсәдән курыкмыйча үзенең бөтен нәселен, гомумән гаиләсен, милли тормыш һәм динне бергә үреп барган һәм иң мөһиме безнең мәгърифәтче, бөек татар хатын-кызларының дәвамчысы буларак ул аны бу эшне алып барды. Шуңа менә бүген биредә аның гаиләсе, нәселе, балалары, оныклары гаҗәеп шәхес, әлбәттә безгә мәгърифәтче татар хатын-кызлары белән бер рәттән менә бүгенге көндә чыннан да бу милләткә хезмәт иткән ханымнар алар менә биредә, чөнки биредә безнең Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчеләре, гомумән татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчеләре, мөслимәләр хатын-кызлар оешмасы һәм татар оешмалары вәкилләре һәм җитәкчеләре Бөтен дөнья татар конгрессының безгә менә бу чараның мисалында, анарсын сез үзегезләрегезнең төбәкләрегездә, чит илләрдә, Татарстанда менә бу әлеге эшчәнлекне җәелдереп, киңәйтү өчен максатыннан оештырылды. Һәм мин биредә әле Василгә Шахразиев Татарстан Республикасының дәүләт бүләкләрен, конгрессның медальләрен тапшырыр, мин Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хатларын тапшырырга рөхсәт итегез. Һәм бүген безнең биредә шулай ук менә Кадер Рәисовна аерымсыз ассызыклап басым итеп әйтегез. Мин шулай ук истәлекле бүләкләрне Рәшидә абыстайның һәм менә Госман хәзрәтнең гаиләсе менә сезгә аерым ассызыклап аңлатып китегез. Биредә безнең инде мин әйтеп китим әле, Рәшидә абыстай белән без ул үзе исән-имин вакытта берничә тапкыр бик якын итеп очрашырга туры килде. Фирдәүс ханым монда, мин аның янында, өйләрендә дә булдым Фирдәүс ханым белән инде аны.
Менә ул мин анда барга шаккаттым. Менә сезгә әйттеләр бит әле, дәфтәрләр дип. Ул кызлар һәр берсе томлыклар. Мин стенкада күрдем дә, Рәшидә абыстай нәрсәләр ул дип сорадым. Балаларымныкы монсы үземнеке, менә шулай дип китте ул. Томныклап язып барган. Кызлар, уйлап карагыз сез. Без бит кайчан тәпи йөргәндә яза алмаган атлы булып яшибез, шулай бит. Аның бүтән нәрсә анда. Алар миндә. Госман хәзрәтнекен тутырабыз үзләре өйләрендә bir şimadan onun halal cifeti alıp girdi. İkinci şimadan sıymadı. Üçüncü şimadan alıp girdi. Küçük idi. Ул китерә килгәч, мин конгресстан менәм күтәреп, каян кайтасың диләр. Ой, мәйтәм, әллә кайлардан урап кайтам, әле гомер диненнән урап кайтам мин дидем. Чөнки алар бүтенесендә карап чыктык без. Анда хайран. Һәр берсе аерым кинолык, һәр берсе аерым кичәлек гаҗәеп анда. Алар бәлки үзләренә антып бетергәннәрдер нәрсә язган анда. Без хайраннар карап аны үзләштердек. Үзенеке 11 том. Госман хәзрәтнеке 5 том. Кызларныкы 2-3 том. Ул бит гаҗәп әйбер. Андый хатын кыз җир йөзендә бармы икән? Юктыр да. Үзләрендә вакытта, менә карагыз сез. Үзләрендә вакытта килеп керү белән Фирдәүс ханым әйтә. Фирдәүс, ашарга әзерләдеңме? Өстәлең әзерме? Кыенсына башладым. Мәдәм безгә шәй ичеп тормый. Юк, миңа килгән кеше шәй ичеп китәргә тиеш түгел. Менә татар анасы. Фирдәүс ханым бүтән нәрсә әзер инде, бүтән нәрсә әзер. Һаман да кисәтеп тора, үзе сөйли тора. Фирдәүс, өстәлең әзерме? Менә үрнәк. Шуңа күрә мин сездән инде бәлкем ялкытып та бетергәнмендер. Ләкин минем өчен сез бик якын. Һәм шул вакытта менә бүген 4-гез килде, безнең әлмәттән генә Ржинья килеп җитәлмәде, шулай бит. Госман хәзрәтнең безнең басалар хәзер. Госман хәзрәтнең иптәше киләлмәде, алар авырып киттеләр, аларда киләдер. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм сезнең шундый балаларыгыз өчен рәхмәт. Хәзер инде һәр берегезнең оныклар бар. Мин әйткәч, хәзерге вакытта Рәшидә абыстай күп онык чыгы бар дигәчтен, Кадирия санап чыгыйк инде аерым һәр бер үзебезнекен ди. Менә 156 оныкша бар. Әгәр дә аларның бүтәнесен монда чакырсак, безнең беребезгә дә урын юк. Менә төшерегез, сез бит журналистлар, фильмда төшерегез, бүтәнесендә эшләгез. Хәзер мин сезне бик тә бастырасым килә, һәм менә бу кичәнең сценаристы Рәмилә Газизуллинага һәм режиссеры Алмаз Нургалиевка рәхмәт әйтәсем килә бу сәхнәдән. Әйдәгез. Рәшидә абыстайның 4 кызы биредә. Басыгыз. Менә алар. Һәм Бүтән дөнья татар конгрессының бүләкләрен кабул итегез. Бүтән дөнья татар конгрессының истәлекле бүләкләрен тапшырырга рөхсәт итегез. Милләтебез алдындагы улы хезмәтләрегезне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләрегез өчен Бүтән дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Ульян өлкәсенең җирле Аккалфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Алиуллина Кәримә Хәмзә кызы. Кемерово өлкәсе Новокузнецк шәһәренең җирле Аккалфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Гайнетдинова Гөлсинә Габделхәт кызы.
Гайнетдинова Гөлсинә Гәптелхәт кызы. Әлмәт шәһәренең җирле Ак Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Җиһан Шины Сиринә Мәксүд кызы. Җәмәгать эшлеклесе Россия Федерациясенең атказанган табибы Казан шәһәре Мухин Рауия Гаяз кызы. Алексеевск районының җирле Ак Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Нәҗметдинова Алсу Мидхәт кызы. Санкт-Петербург шәһәренең җирле Ак Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Рәшитова Фирая Илгизәр кызы. Кайбыш районының җирле Ак Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Сагиева Җәмилә Гарәф кызы. Башкортстан татар радиосына тормышын багышлаган шәхес, радио тапшырулар алып баручысы, журналист Фатыхова Елена Фәнил кызы. Hayırlı gün, hürmetli milletteşlerimiz. Min bu şarada birinci mertebe konak olarak katnaşuum. İskitkiş şara hem barlık medisina hizmetkarları isminden uzgan yıl 20. yıldan indi ağır yıl buldu. Bu yılını biz devam ettiğimiz bu bulekni Менә шушы Татар конгрессы исеменнән, Ак Калфак җәмгыяте исеменнән бирелгән шушы бүләкне мин барлык медицина хезмәткәрләренә багышлыйм дип әйтер идем. Туган телебезне яратам, Татарстанымны яратам. Туган телдә җырлый чишмә, туган телдә шаулый таллар, туган телдә дәшсәм генә, туган җирем мине аңлар. Рәхмәт сезгә. Сәхнәбез түренә Санкт-Петербург шәһәренең җирле Ак Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Рәшитова Фирая Илгизәр кызы чакырыла. Милләт аналарының тарихы Санкт-Петербургта башланды. Мухлиса Буби үрнәге белән. Без аның тормышы турында өйрәндек китаплардан. Һәм Шибенле авылында булгач, үрнәк алып, Петербургта бик зур чара үткәрдек. Ул вакытта безнең Венера Абдуллина архитектор һәм скульптор да ул үрнәк күрсәтте. Һәм Кадия Рәисовна үзе килеп шушында чырайларын төзәтеп китте. Хәзер инде мин аны бүләк итеп сезгә тапшырам. И Шибенле авылындагы мәктәптә Бик зур рәхмәт. Менә бу өлештә мин әйтеп китәргә тиеш буламын инде. Без шәхес хатын-кызларны үткән еллардагы шәхес хатын-кызларны бик нык өйрәнәбез. Бу Мөхлисә Бубуйның менә безнең моңа кадәр бу 6нчы форум, 5 форум, 4 форум аның үтте Мөхлисә Бубуй фикерле сүзләр шигары белән.
Берсе Габдулла бубыйныкы 5-нчесе үтте. Һәм менә шушы форумнар арасында без бит инде күчмә утырышларда йөрибез, беләсез, 4 җирдә. Без Тукай районында 3 көнлектә булганда, шушы бубыйларның әнисенең биткән авылы Шибенледә таралышкан Шибенне авыл халкын җыйдык. Җыен үткәрдек без анда. Шунда безнең Питердан менә безнең килгән иде Ак Калфагы беренче тапкыр безнең белән беренче җыенга. Ул рухланып кайтып китте андагы халыкның торышына, андагы халыкның йөз кыяфәтләренә, аларның фикерләренә, кадересенә. Мине бу бөтенләй икенче төрле үзгәртте, бу күчмә утырыш диде. Шуннан соң алар киң җәелеп эшли башладылар. Мин дә аларда 2 тапкыр булдым, Аллага шөкер. Һәм менә шушы вакытта скульпторның без үзенең мастерскойында булдык. Һәм шул вакытта ул әйтте, менә минем моны Ак Калфакларга тапшырам ди скульптор. Һәм шунда әйтте ул, кай җире ошамый үзегезгә, берәр җирен төзәтеп куйгыз әле. Мин инде аның күзләрен төзәттем. Һәм күзләре менә безгә нинди күз белән карап тора ул. Бик зур рәхмәт. Менә карап утырдылар да, беребездә без инде дигәннәр, безнең Исламия ханым төпчегебез, Рәшида ханым төпчеге биредә монда. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хәзер әзгенә. Чыкмыйчы булмады инде, Кадрия ханым. Алланың рәхмәте яусын сезгә. Беренчедән пәйгамбәребезгә салават белән башлыйк эшебезне. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассалату вассаламу аля расулиллах. Аллаһумма салли аля сайидина ва набийна Мухаммад. Кадрия ханым, Алланың рәхмәте яусын сезгә. Шул кадәр әниемне хөрмәтләп, әниемне күтәреп, шул кадәр яхшы программалар ясаганыгыз өчен, халыкларга шуны ишеттергәнегез өчен. Бу бит үзе бер зур вәгазь халыкка. Ул бит әниемнең эшен алып барасыз сез. Әнием бит гомере буенча, менә мин типшик кызы, гомере буенча тырышты. Шул Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз балам. Нәрсә эшләсәгез дә сезне Аллаһ Тәгалә күреп тора. Biz namazını nişik itip okuyanığımızı bilsəgiz idi. Әнием кибеттен кайтып килгәндә, ак халаттан кайтып килә. Әнием кайтып керә, укыдык дип әйтә идек. Укыдык. Һәр вакыт ул ырышмый иде бер вакытта да. Жудыңмы? Савыт жудыңмы? Кашыяк жудыңмы? Сибирдеңме? Аны сорамый иде. Укыдыңмы? Намазыңны укыдыңмы? Гомер буенча безне менә шулай итеп намазда, диндә тәрбияләдән ибез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә булай итеп үлгәч тә аны шулай итеп күтәрә. Дөньяда ул күтәрә, иншалла. Шуңа күрә әйтәсе сүзем, беренчедән рәхмәт сүзем. Кадрия ханыма, барчагызга менә шулай итеп тыңлап, игътибар белән тыңлап утырганыгыз өчен Аллаһ Тәгалә һәр берегезгә дә кадәмнәрегезгә хәсәнәтләр язсын, я Рабби. Һәр беребезнең дә менә бу Коръән укылды. Һәр беребезнең дә, я Раббым Аллам, шушы тыңлап утырып, сабыр итеп, вагазларны сеңдереп утырып ганыбыз өчен Аллаһ Тәгалә әҗр савапларын алып китергә насыйп итсен барчабызга да, я Рабби. Шушы мәҗлестән. Тагы бер шул кичкенә генә инде үземнең бик каты күңелемнән чыккан рәхмәт сүзләремне белдерәсем килә. Барчагызга Аллаһның рәхмәте яусын, шулай итеп тыңлап утырганыгыз өчен. Минем әлбәттә бик күп сөйлисе сүзләрем бар, но бик каты вакыттар дип әйттеләр. Шуңа күрә күп әйбер сөйләй алмыйм. Әнием турында да бик күп сөйләр идем. Вагыз да сөйләр идем сезгә күп итеп. Әлбәттә менә тагы бер әйтеп китәсем генә килә, инде вакыттар булган өчен күп сөйләй алмыйм. Әнием әйткән кебек, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән кебек, Аллаһ Тәгалә кушканы кебек, намазда 5 әйберне генә ташламагыз. Менә шул дөнья ахирәтегез иншалла нур булачак. Беренче, Аллаһ Тәгаләгә иман китерү. Ла илаһа илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ дип әйтү. Икенчесе, 5 вакыт намазны калдыра күрмәгез. Һәр беребез, менә Пәйгамбәребезнең бер хадисен әйтәм, әввәлу ма юхасабу бихил абди яумал кыямати бәгъдә тәүхид ис-сала. Әгәр дә беренче кыямәт көнендә соралачак нәрсә бу намаз диде. Менә беренче нәрсә бездән соралачак кыямәттә бу намаз. Намазыбыз булса, калган эшләребез җиңел булачак, җәмәгать. Төрле төбәкләрдән килгәнсез, төрле шәһәрләрдән килгәнсез. Әлбәттә сез буны ишетеп китәргә кирәксез. Иншалла шуны ишетеп, шуңа гамәл кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Өченче әйбер ураза тоту. Өченче әйбер шу елда бер мәртәбә ураза тоту без өчен Аллаһ Тәгалә кушкан әмрен үтәү. Дүртенче нәрсә малыңнан закат бирү. Әгәр дә синдә малың 200 меңгә җитә икән, шуннан закат чыгарасың 2,5%.
И бишенче нәрсә хаҗ кылу. Гомереңдә бер мәртәбә хаҗ кылу җәмәгать. Менә шул 5 әйберегез булса, иншалла дөньягызда, ахирәтегездә нур булачак. Әгәр дә ки без бу дөнья белән генә шөгыльләнеп, бу дөньяның мәшәкатьләре белән шөгыльләнсәк, теге дөньябыз буш булачак, теге дөньябызны белмим, Аллаһ Тәала инде насыйп итсен шу Аллаһ Тәаланың кушканнарын үтәп, кушмаганнарыннан тыелып яшәргә насыйп итсә иде, я Раббым. Бик зур рәхмәт сезгә игътибарыгыз өчен. Хөрмәтлеләребез, киләсе калфак туйларында очрашканга кадәр бүгенгә сезнең белән сау булышабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, күңелегездән иман нуры, йөзләрегездән елмаю китмәсен. Сау булыгыз.